Таш йорты. Мин иң төз ыргытучы аждаһа. Тоша, нигә син таш атасың? Мин карны син уйнасын өчен көрәмим. Ә ник көрисең? Хоккей уйнарга, мәсәлән. Бозда таш ыргыта торган спорт уены юк бит ул. Ә бәлки бардыр. Әйдә ачыклыйк. Тайрай! Очабыз спорт иленә бергә, телибез спортчы булырга. Бик шәп бит! Ого! А, ә болар безнең көндәшләр. Я нәрсә, керлинг уйныйбызмы? Керлинг? Бу уенның атамасы шундый кызык, шундый Керлинг. Керлинг? Мондый спорт төре турында ишеткәнем юк. Хәзер беләсең. Егетләр, әйдә ыргытыгыз. Таш түгәрәкнең уртасына, ягъни эченә керсен. Менә хәзер мин анда кереп җиттем диярлек. Кемнең ташы уртага якынрак килә, шул җиңә. Ой! Ой! Кем ташны шулай ыргытта инде? Кем щетка белән шулай ышкый инде? Дусларым, әйдәгез тагын бер. Бозны нигә ышкырга? Ул болай да чиста. Таш шуасы бозны ышкысаң, таш ераккарак шуа. Хәзер булдырабыз аны. Ай, артыгын тырыштык. Күргәнегезчә, ташны каты ыргытсаң, бозны ышкырга кирәкми. Дусларым, әйдәгез тагын бер. Ярар, Лёва, бу юлы алай каты ыргытмабыз. Ха-ха! Ышкырга кирәк. Таш бик әкрен шуа бит. Ышка, Лёва, ышка! Шәп, таш түгәрәккә магнит кебек тартыла. Магнит кебек тартылмый, әйләнгәнгә күрә шуа ул. Ай! Егетләр, нигә сез бик моңсу? Сез җиңдегез! Ура! Тоша, ташны тизрәк ыргыт, бозны ышкыйсым килә. Ышкы, Лёва! Түгәрәккә керттек, булдырдык. Ура! Барын булдырабыз, барына остабыз. Мультсериал Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.